Хайырлы кез, хөрмәтле милләттәшләр, әле мына Баймак калаһынан кайтып торабыз. Ишеткәнһегездер, Темәс авылындагы хәлде. Хәзер интернет селтәрендә төрле хәбәрләр йөрүтәләр, белһәләр дә, белмәһәләр дә төрлесә язалар. Шуңа кыскасы аңлатып үтәм. Ысынлап та 29 көне Темәс авылында Чечен халкы, анда Темәс авылында шаурма хаткан кибет бар. Анан шул кибеткә спиртлы эсемлектер алып инәләр, анда хатып торган кызга шунда бәйләнә башлайлар. Башкорт Темәс авылына башкорт кызыкайы монда эсемлек эсергә тыела дип замечание яһагандан соң, улар артабанда хараларын һиптертеп кыздан көләләр. Кыз агаһын ярдәмгә сакырып шылтыраткандан соң, бұл Чечен халкы менән артабанда конфликт китә. Улар кызыкайга бысак терәйләр, агаһын тукмайдар. Шунан соң Темәс авылынан егетләр йылышып бұл Чечен халкы менән һөйләшергә баралар һәм шунда ошо конфликт барлыкка килә. Анда һугыш китә һәм һугыш барышында Чечен халкы безнең ике башкорт егетен сәнсәләр. Бер егет бүгенге көндә авыр хәлдә Баймак калаһының дәваханасында реанимациялай ята. Шул хәлде ишеткәч тә без Өфе калаһынан башкорт егетләре йыелып Баймак районына юлландык. Анда Баймак калаһына, Темәс авылына йетеп барганда безне ДПС сотрудниклары каршы алды, безне туктатырга тырышты. Әмма ләкин шуга карамастан Темәс авылына барып киттек. Анда безне барып киткән җирдә Әхмәтзәки Вәлидинең музей алдында Темәс халкы көтеп тора иде. Алар белән аралаштык. Был хәл тураһында безгә анык кына әйтеп һөйләп бирделәр. Шул кызыкайның әсәһе күз яшьләрен түгеп торып был хәл тураһында һөйләнде. Шулай ук анда йыелган агайлар һәм шул каңгырышта катнашкан егетләр был хәл тураһында һөйләнде һәм шунда белдек без Чечен егетләрен, 9 Чечен егетен Баймак калаһының РОВД-һына бикләгәндән, шулай ук Темәс калаһында, Темәс авылында яшәгән 9 егетте РОВД-га бикләгәннәр дип. Һәм без йыелышып шундагы авыл халкы менән Өфенән килгән егетләр һәм авылдан йыелышкан егетләр менән Баймак калаһының РОВД янына киттек. Анда безне полиция хезмәткәрләре каршы алды һәм улар үтенеп караны безнең таралышыбызды һәм без үзебезнең русча әйткәндә требованияларны әйткәс, башкорт егетләрен сыгаруды талап иткәндән соң, алар безгә сыгара алмайбыз, иртәгә генә сыгара алабыз, бүген сыгармайбыз дине. Без шуга карамастан үзебезнең позицияны әйттек һәм әгәр дә бүген сыгармайсыз икән, без монда хәзер халык йыясакбыз, йыеласак һәм егетләрне сыгаргансы монда торасакбыз дип. Шуннан бергә күз бирделәр, сәгать ярымдан егетләрне сыгарабыз дип һәм 9 егетте лә без РОВД-нан шул көндә сыгарып алдык. Уна Аллага шөкер. Шуннан анда егетләр менән аралашкандан соң, егетләрне сыгаргандан соң без таралыштык һәм Өфе калаһынан килгән егетләр берничә егет без калып Баймак районының хакимияте башлыгына инеп кайтырга булдык. Бүген журналистлар һәм җәмәгать эшмәкәрләре менән иртәнге 9-да кала хакимияте администрациясына бардык. Анда хакимият башлыгы менән күрештек. Был турала кызганыска каршы улар бөтенләй русча әйткәндә информация менән не владеет. Без аларга әйткәндә, без Өфе калаһында яшәп сәгать 11-дә был хәл турында ишеттек. Хакимият башлыгында сәгать 4-тә генә был турала yetkirгәннәр һәм нимә булганын анык кына әйтеп безгә җавап бирә алмадылар. Шулай ук анда Баймак калаһының дәвахананың баш табибы килде һәм егеттең хәле насар икәнлеген безгә әйтте. Артабан без андагы җәмәгать эшмәкәрләре, журналистлар менән РОВД начальнигына, прокуратура башлыгына менән очрашуга бардык. Улар да бөтенләй анык кына җавап бирә алмадылар. Без нимә белдек инде? Бүгенге көндә 111 статья 2 часть менән Чечен егетенә уголовное дело аскандар. Шулай ук башкорт егетләренә дә уголовное дело аскандар. Әмма кем икәне әле анык кына әйтә алмайлар. Шуның өчен җинһар өчен интернет селтәрендә барган кайһы бер гайбәт сүзләргә ышанмагыз, чөнки күп сурыталар, күп болгайдар. Был ситуация, был бытовой
неге әйлендерге ойлайдар, хотя біз білеміз межнациональный конфликт, мұнда екі халық арасындағы шундай хәл болған, шуға біз бұны былай ғана қалдырмайсақ, бұл туралы біз әр вақыт сөйлеп барасақ, біздің интернет сілтәрінде башқұрт түркімінде қарай аласыз, чөнки біз күзәтеп барабыз. Бұл хәл вақиға турасында тағында Рәмил Рахматов Прауфы сайтында мәқалә язып сығарасақ, бізде қысқа қана мәқалә язырбыз. Артабанда неме айткым келе инде. Бұл теге көптен біздің халқыбызда барлыққа келген проблема, бұл бірінші генә проблема түгел. Көп біздің етекшілер, республика етекшілері бұндай хәлге юл өздері қоялар. Чөнки шеттен келіп, біздің табиғи байлықтарыбызды алып, ауыл халқына еш болмағала шеттен Азиат халқын, Кавказ халықтарын еліп етіп, ешке қошалар, ормандарды берелер, табиғи байлықтарыбызды берелер. Һәм халыққа алар келіп, алар басып, қорқытып, яшігіттер қорқытып, іштер алып барылар. Шуның өсен бек райондардан, ауылдардан егіттер шылтырата, бұл Темес қаласында ғана бұл проблема түгел. Шуға артабанда бір еш алып барасақ біз, чөнки ялқытты бұндай хәлләр, ялқытты біздің өз жерінде яшеген егіттерді басым артында апарға, біз бүтінлей ышанмайбыз құқық қақлау хезмәткәрләренә, чөнки аларга басым буласак һәм әлеле әйтәләр инде бұл хәлдә башкорт егетләрен русча әйткәндә крайний эшләргә теләйләр. Шуның өчен без егетләр, моны әле монда торган егетләр, без асыктан асык әйтәбез, без күзәтеп барасак һәм мәзеллекте талап итәсәк, шуга башкорт егетләренә, бигрәк тә Урал аръягы егетләренә әйтәбез, һез күзәтеп барыгыз. Ошо арала без һезнең яктарга барып сыгабыз һәм егетләр белән очрашасакбыз. Шуның өчен бул туралы безгә тагында yetkirибез. Ниндәй генә хәлләр булмаһын, без бергә булырга тиешбез, бер-беребезгә таянып эшләргә тиешбез. Күп провокаторлар бар, күп булгаусылар бар, күп тынычландырырга теләүчеләр бар, күп басырга маташкан үзебездән арабызда егетләр бар. Шуга без балай гына калдырга тиешбез түгелбез. Уңга көрәшкәсә, көрәшеп, yetkirib, бұл дәлелдікті еңерге тиешбез. Зур рәхмәт.